Kurash batırlarsız bulmayı, suçu batırlarını bilgilemişi köp yıllar boyu üzümlerini düşkürtken Ravil Garifullısını biz iske alamız. Oradan bizim bu söyleyen sözlerimiz, anına indi kim etmişliği, dağabalı bir üstün, Bek Zor Rahmat. Birinçiden Ravil Garifulliç, köp avul malayları kıbıgı, aslanın biz köpçülük iştirakta olmaları bütün Sabantuylardan kıraşmaya başladı. Anın da şolay biyografiyası başlangan. Kichkine vaqtdan maktabga kirgancha ol Sabantuylarda biya alışa başladı. Sabah rayonida o'sgan. Bosh bukariye Atlas G'amiyadov. Versiya qizillar. Qizillar. Продолжаем. İkinci etabı ol Чистай совхоз техникумына укырга керә. Шушында укыган елларда ул безнең танылган тренер, Сырның спорт стасы грек-рим көрәше буенча. Бик күп талантлы шәхесләр әзерләгән, көрәш буенча да тормышка да әзерләгән кеше, бик күп җитәкчеләр әзерләгән. Агаз Кызаракшавы Сахабетдинов белән таныша. Һәм алар гомер буе үзара теге аралашып, дус булып, как тренер, как или әти ул шикелле шундый тыгыз элемтәдә яшиләр. Ondan soң Совет армиясы сафларында хезмәт иткән вакытта, шулай ук көрәшне ташламый Германиядә хезмәт итә. Ул танылган безнең тренер Динар Хабибулла улы белән алар шунда очрашалар. Шуның белән бергә көрәшәләр. Ул аннан соң аның иң зур безнең көрәшләр арасында берничә генә татарча көрәштә безнең хәзерге көрәшләрдә дөнья чемпионнары да бар, чемпион исемнәре дә бар. Ирекле көрәш, дзюдо, шуннан соң грек-рим көрәш буенча Сырның спорт мастеры булган көрәшчеләр безнең күп түгел, алар бармак белән генә санарлык. Ул шуларның берсе. Аннан соң аның икенче зур ния көрәшкә ул институтта укыган елларда бер үк вакытта кич белән тренер булып эшли. Үзе белән бергә укыган, үзе белән бергә яшәгән дип әйтик инде, шушы егетләрне көрәш төрләренә өйрәтә. Ул как раз менә монда татар көрәш буенча тренерлык итә. Шул вакытта алар әзерләгән команда, мәсәлән, ул үзе сөйләде миңа, Марат Ахмадиевты инде шөгыльләнәдер иде. 79 елда Муса Җәлил призын отты ди. Ахматов Валерий, Юрий Слобода. Ахматов болып бистесі, Рычыткаев, Ознакай. 130 килограмма қадай. Biz институтны тамлагач ул Күршедәге Арча районындагы Завитайчил Иличе колхозында башта техник булып эшли. Шушында эшләгән вакытта кичләрен, авыл яшьләрен шулай ук көрәштергән өйрәтә башлый. Берникадәр вакытта, берникадәр эшләгәч, аны
көчерәләр районга, авыл хуҗалыгы бүлегенең инструктор булып эшли. Арчаның үзендә анда озак эшләргә туры килми, аны тормыш бәйли Арча районындагы Азин колхозына хуҗалык рәисе булып эшли. Анда ул теге терлекчелек буенча да, игенчелек буенча да районда алдыңгы хуҗалыкларның берсе дәрәҗәсенә ирешә. Мин беләйдем инде Наил Хыснуллович Хамидуллин бергә эшләргә эшләдек. Аннан соң инде менә безнең Равил Гарифуллович. Ул безнең инде мин аның белән бергә ул Арча районында эшләгәндә ул колхоз рәисе булып эшләде. Мин дә Биктау районында эшләгәндә танышып, шуннан бирле гомерне бергә уздык дип әйтергә кирәк мәрхүм белән. Ул Питрәш районының авыл хуҗалыгы һәм хәзерлек идарәсе җитәкчесе булып 93 еллар бу, 93 еллар. Шул вакытта алар ул көрәшкә шулай ук зур игътибар бирә. Питрәш районы командасы шушы аның җитәкчелегендә шөгыльләнеп, команда туплап көрәшеп, безнең Герой Шагыйрь Муса Җәлил исемендәге турнирда, Түбән Камада үткән турнирда 2нче урынны ала. Шулай ук алар республика ярышларында алдынгы урыннарны яулыйлар. Монда да әйтәсем килә, менә излекләр рәвештә ул шушы татар көрәшен үстерү, аннан соң аның анда катнашучыларын арттыру өчен Питрәштә эшләгәндә зур уңыш күрде. Азиев Түләшев, келе. Аннан соң 98 елда аны күчереп куялар күршедәге балык бистәсе районына хезмәт башлык итеп. Район бик актив, бу республика, шулай ук Россия ярышларында актив катнашалар. Һәм алар бер елда авыл хуҗалыгы министрлыгы призына үткәрелә торган ярышта балык бистәсе районнары җиңүче булып танылалар республика күләмендә. Равил Гарифуллович татарча көрәшендә, классик көрәшендә бик күп биргән кеше бит инде. Үзе классик көрәш буенча спорт остасы. Без инде дөрестән дә күптән таныш инде ул. Без бер район кешеләре ул бит инде Сабадан чыккан, миндә Сабадан чыккан кеше төрле районнарда эшләсәк тә. Аннан соң инде менә башта көрәштә, аннары без күрше районнар булып эшләдек. Мин Мамадышта ул балык бистәсендә Аннан соң инде шушы безнең беренче булып башлаган көрәшнең башкарма директор булып Наил Хамидуллин вафат булгач, ул шушы башкарма директор булып эшкә алган. Ул соңгы елларда менә шушы Татар көрәш федерациясының башкарма директоры иде һәм татар көрәшенең үсүенә, аның танылуына күп өлеш керткән кеше. Моңа күрә менә бергә безнең белән ярышлар уздырганда да башка тормыш булган эшләрдә дә бергәләп эшләп, аның турында минем бик яхшы истәлегем. Ул мине ярышларга баш сүзгә әйтеп куядыр иде. Марсель, син булсаң җиңелрәк, тавыш әзрәк була. Шуңа мин бер 10 тапкыр булганмындыр, ул шул 10 ел дәвамында эшләгәндә, 10 елдан әз генә артыграк эшләгән ул, эшләде ул. Шул периодта булай бик теге ничек дип әйтергә, принципиаль, аннан соң гадел,
her vaqtda tege dürüstlükni izlab, dürüst bo'lsin deb aytadi. Anın da şol maksatı bir bit endi. Menim de maksat. Mında kim işlese de biz bir maksat bugün. Bizge kişi köbürek bolsun. Yarışlar bizden adilrek bolsun. Peki ana ta kurashning bir yog'i bor, sportning xususiyatida bog'liq. Bizga travmalar ajrab bolsun. Jarohat olgan. Her bir işlegen yerinde kurash için bir köp iz kaldırgan kişi indi. Ana bizning yoshdagilar hozirgi yoshlarda bilalar hali nechik ul kurashga bütün jonun tani berdi endi. Ol tege bütün ko'ngili joni tani bilan bu bizning kurashni bek qattiq yoritadi. Anga ol bek berilib, bütün kişinin yurak jilasini qilganmicha bo'lsin deb ol tirishib ishladi. Bütün kişiye jarab bo'lmaydi, chunki jengilgan kishi baribir bigok rizo bo'lib o'tmaydi. Ular o'ylaydi, ja sudyanda, ja tege yetakchilik, nechikdir tege bigok bo'lmoqchi. Ya kurashchilar bizdan da boshqa ekan. No, baribir bizning yarishning qoidasi shulay. Tegiz bo'lgan sharaqda da bizning kimdir jengilchi bo'layotgan tegish. Hurmatli kurashchilar, Vaqtiga o'zgarishlar, ballar beruvlar, anason kisatular, mengadir o'zgarishlar bo'lsa da, anin chirdadan, hozir men ishlaganda da, hayır, qismada ishlagan vaqtda da kurashning asli o'zgarmadi. U o'zgara olmaydi. U bizning tariximiz zo'r endi ko'pdan kelgan, asrlardan kelgan, minglar yildan kelgan, u o'zgargandir belgili. Buning negizida baribir shuluq ko'tarib olib, sog'ib yotadi. Kurashga tortilishlar kiyim emas. Bor bizning traditsion qishloq rayonlar. No, bir bor bizning avullarda bolalar soni keli. Aytek men bir 15-20 kunlik tilashida bo'ldim. Anda 10 yillik o'qigan tilashi maktablarida rayon bo'yicha 2300 bola. Hozir o'qiy 1300 bola. Bek zo'r sondir. Tege saylab olirga. Yilning yilында sportning boshqa turlari ko'paya. Bular bizning rayon o'zaklarına, avullarga da kelib kiradi. Şuna göre bizning kurash hozir avullarda tugul, avullarda endi negizi shundan ketadi. Bu hozir rayon o'zaklarida, shaharlarda shulayroq davom etadi. Bizning xalqimizning tege asıl tüp o'yinlaridan birisi deb sanaymiz biz millatning. Bizning kurash ul bor ani bundan bu sözlerin 10 yıllık aytaları, 20 yıllık aytaları, biz malay vaqtda aytaları nersegine bolsa da bizning yaşı, onun kelechagi men zo'rdir deb sanayman. Chunki birinchi etap universitetdagi dunyo chempionlari bo'ldi. Onun bit negizinde boshqa kurashlar. Anda chempion negizinde shu bizning kurash yata. U bir narsasi bilan ayrilmaydi. Ikkinchidan bit ol chempionlar shu bizning kurash aşa chiqqan Çoluk yigitler bit. Ular mında da chempion, anda da chempion. Şoy bo'lg'ach bizning kurashning kelajagi zo'r.